Ул районларда инде менә кичке чаңгы базаларына барсагыз, яки анда шимбә-якшәмбе барсагыз, анда чират, анда халык бик күп. Бездә кызганычка каршы, бу чаңгы базалары шимбә-якшәмбе бу шикарда бик аз кичкәндәр. Шуңа күрә инде без инде шушы чаңгы спортын, чаңгыны тагын да популярлаштыру йөзеннән инде шушы чараны оештырып алырга дип җыелдык. Менә монда мин күрәм, бик күп балалар килгән, бик күп инде әти-әниләр, гаиләләр килгән. Монда безнең бар үзебезнең ветераннарыбыз, монда бар безнең патроннарыбыз. Шулай ук безнең менә реабилитация үзәге шулай килгән монда. Барыбызга да килү өчен бик зур рәхмәт. Инде бүгенге шушы менә бик матур көнне, менә һава шартлары да бик уңайлы туры килде. Көне буе кар яуды, менә ничек итеп матур итеп кар ятты, кич белән көне дә җылы, суык та түгел. Шушы бәйрәмне матур итеп бергә үткәрәбез. Шулай ук инде менә без барыбызны да шушы бәйрәм узганнан соң шәй белән кыймак ашарга чакырып калабыз. Шулай ук инде мин егетләргә тәкъдим итәм, бу безнең чаңгының әйдәгез хатын-кызлар, халыкара хатын-кызлар бәйрәме алдыннан барысындагы хатын-кызларга багышлыйк. Шушы форсаттан файдаланып мин инде якынлашып килүче хатын-кызлар көне белән барлык кызларыбызны, барлык хатын-кызларыбызны шушы матур иң күркәм бәйрәмнәрнең берсе белән барыгызны тәбрик итәм. Үзегезнең мөлаемлегегез белән безне куандырып торыгыз, барыгызга да сәламәтлек, гаилә бәхетләре, якыннарыгыз исән сау булсын. Көч кайтып матур итеп яшәргә язсын, һәм шушы матур чараларда яки матур мизгелләрдә чыгып язсын. Тагын бер тапкыр килү өчен бик зур рәхмәт. Әйдәгез, барыгызны тагын да шушы чаңгы спортын популярлаштырып, күбрәк катнашып, үзебезнең гаиләләрне, дусларны, туганнарны тапшырып. Инде бүгенге бәйрәм матур булсын. Барыгызга бәйрәм белән.